الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hörmətli huzurda və tamaşaçıları, efirdə imamdan sırıq tapşırığı. Əlbəttə, ekranlarda özünün o imamı sabachka huzur.ru degan adresini görəsiz. Şunda özünüzün qızıqlı yoki sizin bir şığan so'rovlaringizni jibara olasiz. Biz әлегә başlayız. Endi bizdə bugun qonaqda Mendeleyev rayonu muhtasibi İri Hazret Nuriyev. İri Hazret, assalamu alaikum. Alaikum salam ve rahmetullahi ve barakatuhu. Sizin bilen bir tapşırıda biz bir uzaq qana təqdim yasau boyunca bir sırov qarаған idik. Belki şul tapşırığa nisbəttendir indi tağın bir şunday qızıqlı sırov kile birişti. Biz onu birinci qoyarğa bulduk. Şundan başlayıq hələ. Bir ayaqqa qana tizlənib təqdim yasarğa yarayma? Bu indi təqə tizlənib bu sanala bitindi. Bunda biz biləbiz bu əlegi гадәтнең каян килгәнлеген тарихын карарга кирәк. Безнең инде бу тарихка күз алсак, элеккеге теге хәрби рыцарьлар вакытында алар инде бер хөрмәткә ия булган кеше алдында алар тезләнгәннәр. Әмма дә ләкин бу әйбер безнең ислам динендә шит гадәт булып шуланыла. Чөнки мөмин кеше фақат бер Аллаһ каршында гына башын ия тезләнә. Шуның өчен мөселман кешесенә бу әлеге гамәл бик килешеп бетмәй, әгәр дә бу аны эшли икән. Гомумән тәкъдим ясаганда берәр төрле без инде әлбәттә менә узган тапшыруларда сөйләдек сезнең белән, шулай да кагыйдәләрне искә төшерсәк, зыян булмас иде. Менә булай ярамый икән, гадәттә әйтәләр бит инде, әгәр дә син бер нәрсәне инкар итәсең икән, тәкъдим ит дип, русларда шундый ни бар. Менә ничегрәк сез тәкъдим итәсез, алайса менә мондый шиктән чыкмагыз дигән генә сүзләр бармы? Калганы ярый, ансы сезнең фантазия, романтик, менә узган нидә сөйләштек, романтика дигән әйбер дә ярый. Әле менә искә төште бер әйбер, гадәттә бит мөселманнарда никахка кадәр романтика юк, аннан соң булсын ул дигән әйбер белән инде. Менә нинди шикләр бар дип әйтик инде, бу ярамый, калганы сезнең фантазиядә, сезнең иректә дип инде. Иң әүвәле менә бу ир егет белән кыз баланың мөнәсәбәтендә иң әүвәле никахка кадәр зинадан ерак булу. Монда әйтеп узасы килә, зина ул әйтик инде хатын кыз белән ир-атның бер үзләре генә калып җинси мөнәсәбәт кенә түгел, гади генә зина кылынырга мөмкин бурын белән дә. Ягъни хушбуй сөрткән хатын кызның исен иснәү инде зина, бу шәһвәткә китерә. Шулай ук хатын кыз җинси тарафыннан тыңланган сүз белән шәһвәтләнү кулак зинасына китерә. Күз зинасы бар, күз белән уйнаштыру, кул зинасы, аяк зиналары. Менә шушы әлеге әйберләрдән адәм баласы, ягъни мөмин я мөслимә шиттә булырга тиешләр. Һәм инде менә бу әгәр дә тәкъдим ясыйсыбыз килә икән дип әйтик инде, шаккаттырасы килә. Монда әлбәттә хәләл юллары да бар. Тезләнмә, әмма дә ләкин бер матур иттереп шушы әлеге хәләл җифетеңә багышланган бер шигырь юлларын китер. Бер нинди дәген каршылык юк. Чәчәкләр алып килеп, чәчәкләрдән юл тизеп, шәмнәрен яндырып, шулай иттереп яса, мөмкин. Әмма дә ләкин монда тагын бер момент бар, исраф дигән мәсьәлә. Ягъни исрафның шигенә чыгарга ярамый. Әгәр дә инде менә бу әйбер соңыннан пыр тузып, ягъни күп акчалар таләп итеп иткәннән соң авырлык килә икән, әлбәттә беренчедән бу теге әйтергә кирәк җавапсызлык һәм акылсызлык. Әгәр син авырлык килеп, нигә син үзең авырлык кыласың? Соңыннан теге зарланып йөритергән булса, моны эшләмәү хәерлерәк. Һәм инде менә шушы әлеге әйтәсем килгән, әйтик, япа-ялгыз калмыйча, туганнар, дуслар җыелып, ике яктан дагы мәсәлән җыелсалар, әти, әниләр, беренчедән алар бер-берсе белән танышалар. Ир егет белән кыз бала дагы бер-берсе белән теге танышалар, өйрәнешәләр, якыннарын күрәләр. Менә әтисе шундый, әнисе шундый, әтисенең әнисенә карата мөнәсәбәте, әнисенең әтисенә карата булган мөнәсәбәте менә шундый икән дип, әйтик инде бүгенге көне аяк фикер йөртә торган кыз балага булсын, ир балага инде анализлау өчен мәгълүматлар анда бик күп булачак.
Менә шушы әлеге этик иң төп әйберләрне бозылмаса, иншалла, мондай әлеге этик инде тәкъдим ясау гамәлләре минемчә була, оештырырга була һәм кирәктә. Исламның гүзәллеген, матурлыгын күрсәтә дип. Әле бит фильмнарда бар шундай момент, мәсәлән, ир килеп хатын кызга анда тәкъдим ясый, инде хатын кыз әйе дип теге уйлап торганнан соң әйе дип әйткәч, инде хискә бирелеп кочаклашып алалар. Менә бу безнең әле этник теге татарларда, этник мусламаннарда да бар дип әйтик инде, моннан читләшү кирәкме? Әлбәттә кирәк, чөнки моңа кадәр әле бу кыз бала, мәсәлән, ир егет өчен харам булып чыгыла. Һәм инде аңа кагылу ул беренчедән әйтегән шахватка китерә, һәм бу зинага. Чөнки зина аркасында күп халык, күп кешелек дөньясы җәһәннәм газапларына тартылачак. Бүген көнне менә шушы әйберләрне хәзрәтләр мәчетләрдә сөйлиләр. Зина кылмагыз, никахка кадәр булган араны гомумән инде әдәпләштерегез ислам кагыйдәләренә карата, япа-ялгыз калмагыз. Моны сөйлиләр, әмма дә ләкин барыбер әти-әниләр моңа карата әйтик салкын карыйлар. Ахыр чиктә нәрсәгә китереп чыга? Инде шушы әлеге яшьләребез япа-ялгыз кылганнан соң шайтан уята шәһвәтне, һәм бу уйнаштан туа сабый. Инде бу сабый җир йөзенә туа зәни дип әйтик инде, зина баласы дип. Әгәр дә мәсәлән әйтик шәргый кануннар булган дәүләтләрдә инде бу бала үзенә күрә бер теге зәгыйф бала кебегрәк аңа карыячаклар. Әлбәттә безнең бу әлеге Рәсәй җирлекләрендә бу мәсьәләгә әйтеп инде никахка кадәр туганмы, никахтан соң туганмы, әллә нинди аерма юк. Әмма дә ләкин бу баланың алга таба бәхетлеме, бәхетсез булмавына да зур тәэсир ясый. Һәм әлбәттә инде шушындый уйнаштан туган, ягъни шушы уйнаштан килеп чыккан авырлы булу ата-ана өчен дә бик авыр нәрсә. Бер мәлне бу егет әйтергә мөмкин, мин риза түгел өйләнергә дип. Һәм бу кыз бала кемгә кирәк? Ул газиз әти-әнисенең, әлбәттә әтигә зур бер йөк булып төшә. Әти мискин инде пенсиягә чыктым, Аллага шөкер дип сөйгән иде. Яңадан эшкә керә кирәк, һәм инде бу баланы хәзер тәрбия кылырга кирәк. Әтигесе алиментлар түләмичә качып йөри. Минем бала түгел бу дип. Менә аның асыл әтигендә әше булган әйбере. Бу әлеге әтик тыелган җимешнең әше өлеше. Иблис мәлгун ул ничек итә? Адәм баласының тормыш иткән дәврдә аның һәр вакыт ике сукмагы бар. Бер сукмак илтә җәннәткә, икенчесе илтә җәһәннәмгә. Бу ике юлның булуына мантыйкый дәлил туганнан алып үлгәнчегә кадәр без сайлыйбыз. Сайлый алабыз. Виноград ашыйммы, әфлүсен ашыйммы? Техникумга киримме, университетка киримме? Соңыннан маңа кияүгә чыгыйммы, өйләнимме, монсысынамы? Үлгәнчегә кадәр сайлыйбыз. Шушы әлеге ике юлның уртасында Иблис үзе вагъда, Куръанда вагъда итә, шушы юллар өстендә мин утырып торачакмын ди. Һәм Иблис җәһәннәмгә илтәтергән сукмакны матур иттереп күрсәтә. Карагыз, хәтта бүген машинаны сатыр өчен гәрчә хатын-кызлар бит кычкырырга яраталар бүген көндә, без ирекле затлар дип. Машина сатыр өчен хатын-кыз кирәк. Хәтта ир атның кырынгышын сатыр өчендәген хатын-кызга килеп кырынган ир атның битен сыйпап узырга кирәк. Шуннан соң гына халык Алла чыннан да әйбәт кырага икән дип. Бүтән җиргә хатын-кыз кирәк. Ягъни Иблис күрсәтә шушы җәһәннәм юлын матур һәм киң дип. Әмма шул дәврдә ул җәһәннәмгә керү юлын түләүле ясаган. Бүген көнне хәмерен сатып ал, тәмәкесен сатып ал, мәхәббәтен сатып ал, бүтән әйберне сатып ал. Хәтта афу итегез инде мондый сүз өчен Иблис хәтта үзенең бәвелен сата. Һәм аны шушы үзенең бәвелен ничек иттереп бирә? Мунчага минем бәвелсез керә күрмәгез, мунчагыз мунча булмый дип. Менә монда дагын менә бу мисалга мин бик тә уңай булыр иде
рухани барсысы хакында сөйләп китсәм, инде бу Муса алейхиссалам заманында яшәгән бик тақва, Аллаһ Тәгаләгә гашыйк булган, бөтен тән күзәнәкләре белән гашыйк булган шундый бер рухани барсысы була. Пәйгамбәребез моны үзенең хадисендә безгә җиткезә. Шайтан, әгәр дә гадиләтеп әйтсәк, инде планерка җыя, иблис, һәм әйтә, кем моны хак юлдан яздырачак дигән вакытта Пәйгамбәребез хадисендә әйтә, әбияду шайтан баса, ак шайтан баса. Бу шайтан барсысы янына килеп, аның белән гыйбадәтендә катнаша, уйлап карагыз. Әмма аның асыл мәгънәсе гыйбадәттә Аллаһка гыйбадәт кылу түгел, ә барсысыны өйрәнә. Һәм шушы берничә вакыттан соң, бераз вакыт узганнан соң, бу шайтан таба барсысының кимчелеген, ул гыйлем нык ярата торган була. Һәм аңа нәрсә ди? Мин Аллаһның илчесе сиңа ди махсус дуга өйрәтер өчен килдем. Бу дуганы хәтта Муса алейхиссалам да белми, моны син генә беләсең. Моның һаман нәфсен кытыклый. Әлбәттә, кем менә берәр кем әйтсә, менә бу әйберне, мәгълүматны бер син генә беләчәксең, бүтән бер кем дә белми дигәч, кем әйтә юк дип миңа өйрәтмә дип. Әлбәттә, өйрәт диячәк. Чөнки бүген информация заманында яшибез. Шулай итеп, бу барсысы бу дуганы өйрәнеп, шушы мәҗнүн булган, кешенең ишенә җин кергән кешеләрне әйтик инде өшкерә башлый. Теге дуганы үткәннән соң теге кешенең ишенә кергән җиннәр чыга. Шулай итеп бер кеше, 2 кеше, 4 кеше, шулай итеп 10нчы кешегә җиткәндә ак шайтан барсысны кармакка утырта. Җин чыкмый. Һәм нәрсә ди? Вәсвәсә белән әйтә, бу кыз баланы ди үзең белән калдырырга кирәк ди. Әлбәттә, ул вакытта дәүләттә сугыш чыга, бу кызның агаларын, абыйларын сугышка алалар хәрби хезмәткә. Әлбәттә, абыйлары инде барсысның бик тақва икәнлеген белеп, әманәт итеп аңа калдыралар, тапшыралар. Кырыена үзенең келиясы кырыена тагын бер келия куеп, шушы кыз бала шунда яши башлый. Барсысы башта ризыкны ишек төбенә куя торган булган, теге кыз бала чыгып ала. Бер мәлне шайтан әкрен генә эшли башлый. Шайтан бер кайчандагын үтер, ал, рәнҗет дип килми, кичкенә генә адымнар белән килә. Ул әйтә, нишләп син ди авыру кыз баланы ди торырга мәҗбүр итәсең? Ризыкны ди бүлмәсенә кертеп куйды. Шулай итеп бер кертә, 2 кертә, иблис нәрсә ди? Кара ди аның муенына ди, иреннәренә ди. Шулай итеп барсысы шәһвәтләнеп зина кыла. Иман әһле намаз гыйбадат кылган, Аллаһка гашык булган кеше зина кыла. Менә шушы процессны кылган вакытта нишләптер адәм баласы, иблис шул кадәр яхшы ирешә, адәм баласы аңламый менә бу 5 минутлык ләззәтнең мәңгелек газапка үрелүенә. Аңлап бетерми. Чөнки тулысынча нәфис теләкләренә шәһвәт йөрәген йомдыра. Менә моны дәвам итер өчен аңлатып китәсем килә. Без каян беләбез? Менә минем бу гамәлем харам, ә менә монысы халал икәнлеген. Каян белеп була? Әмма дә ләкин карагыз, Аллаһ Тәгалә былай гына әйтми үзен Ар-Рахман, Ар-Рахим дип. Аның шушы исеменең бер өлеше бу дөнья өчен рәхмәт өчен җибәрелгән, Рахимы кыямәт көнендә ярдәм килгән вакытта шуның аркасында гынахлы мөселманнар җәһәннәмгә чыгарылачак иншалла. Менә шушының белән Аллаһ Тәгалә безнең күкрәгебезгә йөрәк дигән агзаны урнаштырган. Һәм бу үзенә күрә антивирус программасын үти. Аның эчендә вөҗдан бар. Biz әйтәбез инде иман, җан. Менә ниндидер бер гамәл кылган вакытта йөрәк кысыла икән һәм шул вакытта и Ходаем мине кеше күрмәсә генә ярар дип бер гамәл кылабыз икән, бел син харам гамәл кыласың. Әгәр дә ниндидер бер гамәл кылган вакытта мине бөтен авыл халкы күрсә иде, хәзрәт җомганы миңа багышласын менә хәзер, менә мин шундый гамәл кылам дип,
Вакытта син белсин, халал гамәл кыласың, синең җаның шатлана. Ул сине хәтта эшеңнән кытыклап та тора. Һәм аны кеше әйтеп сала, һәм әлбәттә инде кайбер чакта күп кенә халал гамәлләрнең әҗр савапларын без күккә очырабыз. Менә монда да зина кылынганнан соң барсысы үкенә башлый. Ә шайтан шушы үкенүне тәфсир кыла. Тәфсир кыла. Ничек инде син иман әһле, намаз әһле булып, шундый гамәл кыла алдың. Позор ди. Хәзер нәрсә? Тагын шайтан вәсвәсә кыла. Бу бөтен әйбер башта бара. Бөтен процесс башта бара барсысының. Ахыр чиктә ул шундый нәтиҗәгә килә, гынаһының җимешен югалтырга кирәк, югыйтырга кирәк. Инде туган була сабый, бу сабыйны намаз әһле бу үтерә. Үтерә, сабыйның соңыннан шушы сабыйның анасын һәм ахыр чиктә шуның нәтиҗәгә килә, агыялары кайтса, терелтеп булмады, шифаландырып үлде, менә кабере. Шулай дип кайткач, шулай итеп хәбәр бирә. Әмма иблис нишли? Төш булып керә агаларына һәм күрсәтә кабердә сеңелләренең бер үзе генә түгел икәнлеген. Берсе уяна сөйли, икенчесе уяна шул ук төшне сөйли. Булар ният кылалар, каберне казып карага ачалар. Анда сеңеле һәм кичкенә генә бала. Барсысы кача, әмма аны тоталар, казый асырга дип фәтва бирә. Шулай итеп инде илмәктә торган вакытта барсысы янына теге шайтан килә һәм барсысы карагыз нәрсә ди. Ярдәм ит, бөтен булган байлыгымны сиңа бирәм. Шайтан нәрсә ди? Миңа кирәк түгел синең байлыгың ди. Әгәр дә миңа ди сәҗдә кылсаң, миңа шул җитә ди. Мин бит илмәктә ничек сәҗдә кылым дигәч, башыңны иди. Башны ию белән шайтан нәрсә ди? Инна ахафуллах. Хакыйкатьтә мин Аллаһ Тәгаләдән куркам дия дә кача. Һәм кайчандыр булган иманлы бәндә бу дөньядан мөртәт булып китә. Менә шулай никахка кадәр булган аралашу дагын менә шушы барсысы кебек булмаса иде. Менә шушы тәкъдим ясаган вакытларда менә бу хикаяне башыгызда тотсагыз иде. Чөнки иблис килә кичкенә генә адамнар белән. Шуның өчен кием әдәбе булсын мөслимәдә, егеттә булсын инде шәһвәт хисенә иярмәү, һәм исраф, әйтик исрафның кызыл сызыгыннан чыкмыйча, менә шулай итеп әйтик никахка кадәр тәкъдим шулай ясалса, иншааллах, никахтан соң булган тормыш тагын бәрәкәтле һәм нурлы булачак. Никахтан соң да. Инде иншалла һәрберебезгә дә шушындай иманлы тормыш насыйп булса иде. Аллаһ Тәгалә әлбәттә безнең йөрәкләребезне күреп торучы, безнең гамәлләребезне күреп торучы, һәрбер гамәлебез, гыйбадәтебез, хәтта ки уй фикерләребез дә бары тик халал юлда гына булса иде, чөнки шуннан да аның киресе, аның икенче ягы, таякның ике башы булган кебек, бер башы халал булса, икенче башы харам булырга мөмкин. Инде безгә әлбәттә халалгә якын булып яшәгән насыйп булса иде дигән теләктә дәвам итәбез хәзрәт. Инде килеп ирешкән икенче бер сорау: намазлык өстенә утырып буламы? Мәсәлән, үләнгә җәеп дигән. Әллә намазын укырга ярый монда. Монда инде карарга кирәк шунсын, бу сорау ул безнең теге татарларда бит шундый нәрсә калган. Менә нәрсә, нинди элемент намаз белән бәйле, бездә әле ул әлхәмдүлилләh каннарыбызда бар, хөрмәт дигән әйбер бар. Хәтта менә мәчетләрдә диспене алсаң да бабайлар әйтә, киндектән югары тоттылар. Әмма ул гади бер диспе зикр кылына торган. Инде менә бу сорауга килгән вакытта намазлык ул намаз укый торган җиһаз. Һәм ниндидер бер табигать кычагына гаилә белән чыкканбыз икән. Ягъни инде Казан Кремле буенча йөргән вакытта газонда утырып торасы килә икән, һәм инде безнең кесәбездә дип әйтик, сумкабызда намазлык кына бар икән. Әлбәттә аны җәеп куеп була, әмма дә ләкин җәйгәнче башта намазлык астындагы туфракның нинди икәнлегенә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә анда нәҗис элементлары бар икән, ягъни хайваннарның әйтик инде эшкәртеп чыккан ризыклары дип әйтик,
күренеп торабыз, әгәр дә кыйда күрәбез икән, әйтик хайван белән йөриләр һәм аның бу хайван үзенең хаҗатын үти, һәм син шунда намазлыгын җәясең икән, әлбәттә генә соңыннан син бу намазга шушы намазлык белән баскан вакытта шайтан сине шик белән җиңәчәк. Синең намазлыгың нәҗесле дип. Шуның өчен менә бу җәйгән вакытта менә моңа игътибар итәргә кирәк. Һәм инде әгәр дә ул җир чиста икән, визуаль яктан карап чиста икән, һәм кырыйда хайваннар юк, хайваннар мәсәлән үзенең хаҗәтләрен үтәмәгән, экспериментлары юк икән, әлбәттә җәеп утырырга була, монда проблема юк. Алдагы сорау, Аллаһы Тәгаләне Ходай дип атап буламы? Инде без беләбез, тарихка күз салсак, элек бит инде төркиләрдә дип әйтик, инде мәҗүсилек, тәңрешелек булган. Һәм инде теге тәңрешелек дигән вакытта аны илаһлар заманы дип әйтик, инде төрле путларга табыну. Инде Ходай дигән сүз фарсы теленнән алынган, илаһ дип, илаһ. Һәм менә монда шунысын карарга кирәк, теге кайбер вакытта кемдер әйтә, Аллаһны күзаллап, кемдер әйтергә мөмкин Ходай дип. Андый вакытта бер мәсьәлә. Әмма дә ләкин Ходай дигән вакытта, мәсәлән, әгәр дә карасак, күпчелек, мәсәлән, грек халкы, мәсәлән, Ходай дигән вакытта Зевсны күзаллап әйтергә мөмкин. Египтәннәр, мәсәлән, әйтик инде үзләренең изге үгезләре Аписаны, буддистлар, мәсәлән, индуслар дип әйтик инде үзләренең изге сыерларын. Шуның өчен әгәр дә мәсәлән, әйтик инде мөмин кеше Аллаһ урынына Ходай дип әйтә икән, һәм нигә син Аллаһка Ходай дип әйттең дип, шушы әлеге гамәлен, сүзен аңлата ала икән, мин күзалладым Аллаһны дип, ул вакытта проблема юк. Әмма дә ләкин әгәр дә ул аны аңлата алмый икән, әлбәттә ул зур ялгыш эшли. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә Куръан Кәрим китабын биргән, һәм бу әлеге Куръан Кәримдә Аллаһ Тәгалә үзенең исемнәрен бәян кылган. Мәсәлән, Вуҗатул Вуҗуд кебек Аллаһ Тәгалә мәсәди шушы үзенең исемнәре хакында, ягъни мин ди абсолют гыйбадәткә лаеклы бердән бер зат дигәнне. Аллаһ дигән сүз ул Аллаһның универсаль исеме һәм үзенә бөтен сыйфатларны үзенә җыйган. Шуның өчен хәерле мөселманга инде Аллаһка Куръанда һәм Пәйгамбәребезнең сөннәтендә тәфсилләп аңлатып биргән рәвештә аңа мөрәҗәгать итәргә. Инде яңадан кабатланып узам, әгәр дә инде кеше гадәткә нигезләнеп дип әйтик инде безнең төбәк менталитетына нигезләнеп Ходай дип, әмма дә ләкин Ходай ишендә Аллаһ дип әйтә икән, анда бер нинди әйтик инде мөшкилат күрмим. Инде иншалла шулай булсын да, һәрбер безгә дә гыйлемнәребезне арттырып, хәтта ки күрәсезме, нинди генә гади бер мәсьәлә, гомер буе Ходай дип дәшәбез. Монда да үзенең нечкәлекләре бар икән, шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә хәерле гыйлемнәр алырга насыйп итсә иде, без инде шул гыйлемнәрне әз булса да таратуны дәвам итеп, алдагы сорауга күчәбез. Тәмәке тарткан кешенең намазы кабул буламы дип сорау биргәннәр безгә. Инде бик кызыклы, урынлы һәм үзенә күрә, заманына күрә актуаль булган сорау. Ни кызганыча каршы, әйтик, намаз укыган намаз әһелләре бу әлеге нәфес теләкләренә бирелеп, дип әйтик, шушы әлеге яман гадәт белән дип әйтик уйныйлар. Бездә инде ул әйтик Татарстан җумһуриятендә, татарлар арасында дип әйтик, башка безнең Рәсәй җирлегендә дип әйтик, менә бу мөселманнар арасында тәмәгә карата мөнәсәбәт катгый әйтик инде теге негатив рәвешендә кабул ителә. Һәм менә монда тәмәке тарткан кешенең намазы кабул ителәме дигән сорауга әйткәндә, карарга кирәк, нәрсә намазны боза. Намазны боза, нәрсәгә дә булса терәлеп йокласак, кан чыкса дип әйтегеме, алгы һәм арткы юллардан нәҗес бүленеп чыкса, теге әйтик кычкырып көлү, акылны югалту, менә булар бөтенесе намазны боза. Әмма дә ләкин менә шушы гамәлләр башкарылса, намазыбыз юк. Монда әйтелми тәмәке тарткан кешенеке дип. Монда карарга кирәк намазның әдәпләренә.
Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шулай ук тыя торган булган мәчеткә намаз укырга барган вакытта авыздан яман ис китерә торган әйберләрне ашап бармагыз дип. Булсын сарымсак булсынмы ул. Монда инде тәмәке дә керә. Чөнки шушы ис белән сез дигән фәрештәләрне качырасыз дип. Шушы ис белән син кырыенда торган кардашыңның намазга бирелеп укый торган хисен бозасың. Инде ул нәфрәтләнә. Шуның өчен нәрсә дип әйтәсем килә? Аллаһу Таала Куръанда әйтә, үз-үзегезне үтермәгез ди. Бу тәмәке ул әлбәттә кеше гомерен бәйнә үтерә торган кичкенә генә бер үтерүче. Сәламәтлекне саклау һәрберебезгә фарыз. Аллаһ Таала каршына баскач нәрсә дип җавап бирербез микән? Аллаһ Таала әйтер: "Мин сиңа бирдем саулык, сәламәтлек, мин сиңа бирдем аек акыл, укырга мөмкинлек бирдем. Нигә син үз-үзеңне үтердең?" Кызык сорау. Нәрсә дип җавап бирербез микән? Кайбер вакытта күпмедер кеше әйтә: "Мин менә иртәгә ташлыйм" дип. Юк, менә мин әйтик инде бер нинди дәгән теге зависимость дип әйтик инде нәрсәм юк. Иртәгә үк ташлыйм. Инде субханалла, без беләбез, шайтан ул өмет дигән әйберне суза. Ничек иттереп? Мәсәлән, гади генә әйткәндә тормышны алсак, иблис адәм баласына тормышны резинканы сузган кебек сузып күрсәтә. Һәм кешегә тормыш зур һәм озын иттереп күренә. Ул нәрсә ди? Ярар ди. Менә хәзер менә моны эшлим, менә бу гынахны ди. Аннары ташлыйм ди. Әле мин яшим бит ди. Мәчеткә ебәтләп йөри башлыйм, намазга басам, уразан итәм. Шулай иттереп 50, 60, 70 шулай суза бер мәлне менә бу 60 белән 70 арасында иблис кинәт кенә шушы тормыш дигән резинканы җибәрә, һәм ул Аллаһ Тәгалә әүвәле ясаган халәттә кире җыела һәм бик кыска гына иттереп күренә башлый. Шуның өчен әби бабаларыбыз нәрсә ди? Үкенәләр. Менә нигә мин ул хәмерне эчтем микән дип. Нигә мин шул тәмәкесен тарттым микән дип. Мәчеткә йөргән булсам дип. Шуның өчен, хөрмәтле газиз дин кардәшләрем, әгәр дә бар икән шундый кимчелек, әлбәттә бу әлеге кимчелектән арынырга кирәк. Аннан арыныр өчен башта әйтергә кирәк: "Әйе, мин шушы тәмәкенең кулы" дип. Башта ширне кабул итәргә кирәк, соңыннан даваланырга. Бүген иннәлхәмдүлилләh медицинабыз көчле. Ягъни табиблар ярдәм итә алалар, әгәр син ташлый алмыйсың икән. Һәм менә әгәр дә шушы яман нәфси гадәтебездән арына алабыз икән, димәк иннәлхәмдүлилләh тақвалаубыз көчле дигән сүз. Син чын адәм. Син үзеңнең нәфсең өстеннән хуҗа дигәнне аңлата. Әгәр дә син моны итә алмыйсың икән, син нәфсеңнең кулы. Нәфсенең кулы. Шунда бер кызык әйбер бар. Адәм баласы гынах күп кыла башлагач, без беләбез, бер гынах кылына йөрәктә бер табарлыкка килә диде Пәйгамбәрбез. Менә шушы әлеге гынах кылына Аллаһ Тәгалә бер мәлне иң беренче булып нәрсәне ала адәм баласыннан? Гынах кылган адәм баласыннан иң беренче булып җан тынычлыгын ала башлый. Ягъни тәмәке тартамын, башка төрле сүгенәмен итәме, бер мәлне аның монда күңелен эштән мәшеләр тырный башлый. Ул җан тынычлыгын таба алмый. Әллә нәрсә кирәк, әллә нәрсә эзли башлый. Тигендә бәрелеп карый, тигендә сугылып карый. Хәтта шундый дәрәҗәгә җитә, хәтта намазы да аның бу сусауны басмый. Намазы да бу сусауны баса алмый. Шуның өчен ул теләсә кайсы, теләсә кемнәрне тыңлап, әллә нинди әйтик җәннәткә илтә торган кыска гына җиңел сукмакларны эзләп, әллә нинди гамәлләр кылып ташлый. Әмма асылда туктап башта итәргә кирәк иде. Минем шундый ширем бар, әйе.
Һәм бүгенге көнне нәрсә эшләргә? Безнең әби-бабаларыбыз әйткән, кемнең чанасына утырсаң, шуның җырын җырларсың дигән. Әйләнә-тирәңне, мөхитеңне үзгәрт, мөселманнар белән алыштыр. Тартмый торган мөселманнар дип әйтик. Спорт белән шөгыльләнә торган. Шулар белән күбрәк аралаш. Зикр кыл. Бу әлеге гамәлнең никадәр начар икәнлеген, ничек иттереп организмны вата икәнлеге турында мәгълүматын ука. Менә бәлки иншалла шаят Аллаһ субханаху ва тагала аңлау биреп, бу әлеге гамәлдән әйтик инде кеше котыла алыр. Әмма дә ләкин намаз кабул булмый икән дигәндә, монда инде намазны боза торган, тәмәке тарту намазны боза торган шартына керми. Һәм инде монда бөтен нәрсә Аллаһ хузурына кала. Аллаһу а'лам. Менә сез бик кызыклы фикер әйткән идегез, шайтан ул шунда ук урла яки тагын нәрсә дип әйтми дип, орлык сала, әкрен. Һәм менә бу тәмәкенең дә зыяны шулай ук сразу килми, нәкъ менә шайтан яраткан эз буенча әкрен кешене юкка чыгара. Һәм икенче бер әйбер бар, менә гафу итегез инде бүлдерәм. Тәмәке тартуның буенча менә хәзер галимнең фикерен әйтә алмыйм, ул нәрсә ди, тәмәке тарту ди, ул ди шайтанны зикр итү. Менә шуннан соң үзеңә сорау биреп кара. Син шайтанны зикр итәсең киләме? Күпме кеше зикр кылып йөри, уйлап карагыз. Менә хәзер Казан шәһәрен генә карасак, тагын күпме кеше зикр кыла. Ничә мәртәбә син Аллаһны зикр иттең? Менә диспе алып, бармак буыннары белән. Ничә мәртәбә? Менә шуннан карыйсың инде тормышыңдагы булган әйтик инде төрле мөшкиләтләр, гаиләдәге булган төрле мөшкиләтләрнең кайдан килеп чыгуының тамыры бик тирәндә ята икән. Бик тирәндә. Шуның өчен үзебезне үзгәртмичә, Аллаһ Тәгалә үзебезнең халәтебезне үзгәртмәячәк. Менә шул. Инде хәдерле тамашачыларыбыз, сездән килеп ишкән алдагы соруга күчәбез. Нинди даруларны кабул итәргә ярамый кешегә? Инде бүгенге шушындый заманада яшибез. Мөгаен инде бер сау сәламәт кеше юктыр, бөтен кеше ширле, авырый. Шифахана аптекаларда инде супермаркетка чыгып бара инде. Шифаханаларга инде хәзер кешеләр әйтик, кешеләргә тору менә бу шираты әкәмәт зур. Монда мөселманнарга нәрсә эшләргә кирәк шушындый вазгыятьләрдә? Без беләбез, бар дарулар, кая бар кармин, теге мочевина дибез, хайваннарның әгъзаларына эшкәртелеп ясалган желатин булсынмы, кан белән билгеле бәйле. Монда нәрсә эшлибез? Иң әвәле мөселман кешесе эзләргә тиеш ниндидер бер дару язып биргән икән табиб. Аның составын дип әйтик, эчтәлеген карарга тиеш. Нәрсә бар аның эчтәлегендә? Кызганыча каршы, мөселманнар эшләргә тиешләр менә бу халал шеге даруларның булуы өстендә. Әмма дә ләкин бүгенге көнне нинди даруның әйтик харам, кайсысы халал икәнлеген билгеләү һәрбер мөселманның үз өстенә кала. Һәм менә монда әйтик дару бар. Мәсәлән, әйтик аның составында желатин. Бу даруның әйтик аналогын эзләргә кирәк. Кайда мәсәлән инде шушындый элементлар, харам элементлар юк икәнлеген. Әмма дә ләкин шулай булырга мөмкин, бик каты ширлибез. Менә безнең тормышыбыз әйтик инде элеп тора дип әйтик тырнак очында гына. Ышанышка лаеклы табиб әйтә икән, тагын бер тапкыр кабатлап үзем, ышанышка лаеклы табиб әйтә икән, шушы составында харам булган даруны эчмәсәң халак буласың дип. Менә бу вакытта ике зулымның кичкенә зулымысын кабул итәсең, чөнки организм саулык сәламәтне саклау фарз. Син инде шушы даруны эчәсең. Чөнки синең үлем белән хаят арасында халатың. Шуның өчен менә бу мәсьәләдә әйтик инде мөселман беренчедән мин яңадан узганымча инде әгәр дә шундый куркыныч халәттә икән, ул вакытта мөмкин эшергә. Әгәр дә инде сайлау мөмкинлеге бар икән, инде әлбәттә мөселман кешесе аналог эзләргә тиеш. Составында дип әйтик, эчтәлегендә халал булган компонентлар белән. Umuman алганда бар бит инде безнең
дарулар шынында менә аптекада сатыла торган, шулай пәйгамбәребезнең дә медицинасы дип әйтәләр бит, медицина пророк, пәйгамбәребез өйрәтеп калдырган шифалар дип инде. Бу очракта, мәсәлән, кеше иң беренче аптекага бармыйча, юк мин мөселман, мин менә бары тик пәйгамбәребезнең генә ысулын кулланам дип әйтергә тиешме, әллә инде табибларга барып беренче очракта менә шундый пәйгамбәр өйрәтеп калдырган тимин бар, бу бар, киңәш итәсезме дип табибтан сорарга тиешме, әллә инде үз билдәклеге белән бары тик тимин ишә, тагын нәрсә? Әлбәттә, мөселман кешесе дип әйтик, шушындай вакытта менә мөселман Куранга мөрәҗәгать итәбез. Куран нәрсә ди? Белмәгәнне белгәннәрдән сорагыз дигән. Шуның өчен әгәр дәген безнең, мәсәлән, даваланырга кирәк, һәм менә монда безнең бер якта пәйгамбәребезнең медицинасы икән, әлбәттә ничәдер еллар укыган табиб янына барып менә күрсәтсәк, һәм бу табиб әйтә икән, әйе, менә булар антибиотик кебек мәсәлән бара, кулланырга була, әмма дә ләкин шушы дару барыбер кирәк дип әйтергә мөмкин. Бу теге мәсәлән әйтик, механик булмаган килеш, ниндидер бер теге ягъни механик кешеләрне төзәтә башлау шикелле, әгәр дә без интернеттан укып, юк, менә мин пәйгамбәребезнең медицинасын гына кабул итәм дип ишеп, шулай ук һәлак булырга мөмкинбез. Бу теге ничек дип әйтәм, бер шундый кыйсага туры килә. Бәну Исраил кавымында була шундый бик тақва, иманлы бер кеше. Һәр даим дип әйтик, ул гыйбадәттә, намазда әйтә торган булган, миңа бүтән бер кемнең дә ярдәме кирәк түгел, фақат Аллаһ кына ярдәм итә. Куръанда бит шулай язылган ди. Шулай бер табигый катаклизм була, авылны су баса башлый. Инде туганнары, гаилә әһелләре әйтә, әйдә ди, безнең белән һәлак булачаксың ди. Миңа сез кирәк түгел, мине Аллаһ коткарачак ди. Алар инде чыгып китәләр. Бу гыйбадәтен дәвам итә, инде өйнең түбәсенә менә, су инде тәрзә өстенә менгән була. Моның инде килә дусты килеп ярдәм тәкъдим итә, әйтә, синең ярдәмең кирәк түгел, мине Аллаһ кына ярдәм итә ала. Күршеләре килә, кире борып җибәрә, миңа ди Аллаһ кына ярдәм, шулай итеп батып үлә. Батып үлгәннән соң Аллаһ хузурына ирешкәч, Аллаһка зарын белдерә. Я Рабби ди, мин сиңа ди гыйбадәт кылдым. Син гыйбадәтләремдә синнән ярдәм сорадым. Нигә син миңа ярдәм итмәдең ди? Я Аллаһ Тәгалә, мин сиңа ничә мәртәбә ди үземне ярдәм кулымны суздым ди. Ә син аларны кире кактың ди. Менә монда дагы шулай. Бүгенге көнне табиблар үзләренең ярдәм кулларын сузалар. Һәм без әлбәттә акыллы булсак, шушы әлеге ярдәмне кабул итәргә тиешбез. Ярдәмне кабул итәбез. Һәм шушы ярдәм эшендә бар икән зулым бар. Мәсәлән, яңадан кабатланызам, шушы әлеге әйтик даруның эшендә харам бар. Алмаш бар икән, алыштырабыз. Әлбәттә, табиб белән киңәшләшеп. Бүгенге көнне минемчә бөтен табиб та әйтми бит инде, менә юк, менә монсын гына эчәсең, бүтәнен алдыртырга ирек бирмим дип. Әлбәттә, әйтәчәкләр, менә монда мондый бар дип. Әмма менә ул шу фәлән кадәр суммада акча тора дип. Һәм алдан кулландың, иншаалла, беренчедән дип әйтик, вөҗданың дагын чиста, һәм саулык сәламәтлекне сакладың, һәм иншаалла алга таба өммәтебезгә ярдәм итә алырлык бер элемент булып сакланасың җәмгыятьтә. Шулай. Инде бик уйландыргыч нотага килеп җиттек, һәм шушы нотада без сезнең белән саубуллашырга да инде мәҗбүрбез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген шушында килеп, аңлатканыгыз өчен чын күңелдән сезгә рәхмәтне җиткерәбез, һәм инде Аллаһтан сәламен, рәхмәтен ва бәрәкәтен теләп калып, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле хозур төбе тамашачылары, имамнан сырык тапшыруның ни кызганыч вакыты инде азагына якынлашты. Без сезнең белән инде саубуллашабыз гына, ләкин әле безнең каналдан аерылмагыз. Алда сезне кызыклы программалар көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.